Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Без бүген сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Саташкан сандугач исемле драмасын тыңларга тәкъдим итәбез. Иркаил Зәйдулла әсәре. Әсәрне сәхнәгә СССРның халык артисты, Татарстанның һәм Россиянең дәүләт премияләре лауреаты Марсель Сәлимҗанов куйды. Рольләрне башкаралар: Интизар, 30 яшьләрдәге интеллигент Искәндәр Хәйруллин; Миләүшә, аның хатыны Илсия Төхвәтуллина; Искәндәр, Эшмәкәр, Фердинанд Хафизов; Мэри Марфуга, Раушания Юкачева; Ләбиб, 17 яшьтә, Миләүшәнең туганы, Фәнис Сафин; Егет, интизарларның күршесе Айрат Арсланов; Тикшерүче, Татарстанның халык артисты Рәсим Сәләхов. Вакыйга безнең көннәрдә шәһәрдә бара. Мин монда, интизар! Шаша чыкканда сыңар туфлиемне югалттым. Югалттыңмы? Ә мин аны таптым. Китәле кая? Менә. Ай, рәхмәт. Кая шыландың бу кадәр? Борылып тор, итәгем юешләнгән. Әйдә, ушак кабызыйк әле. Кабызма, авыл егетләре күрер. Күлмәгеңне киптерик, салкын тимәсен. Өстемдә кибәр. Утта янам. Авыл егетләре бәйләнгәч, безнекеләрдән бер син якладың. Құрышыны, біз аларға тырыша бәрәңге алышабыз алар. Шулай инде, шәһәр кызларын затасы килгән алар. Мин алар кебек матурмыни? Актаныш кызларыма любой шәһәр кызын урып бирә. Кара. Күз төбең кара янган. Туйга кадәр төзәлер әле. Бакыр акчам юкмы? Бар? Мә? Нәрсә, мә? Нишлисең, Мәрфугаңа әйтәм бит? Мәрфуганы оныт инде син. Акырын интизар кыйнаган егетләрең ишетсен. Миләүшә, җырла әле, җырла. Диге, клубта җырлаган җырыңны. Ничек әле? Йылдыз тәлгәшләре безгә эндәшәме, җилләр искән саен кыела. Сизәсеңме ярым, галәм дулкыннары, йөрәкләргә безнең сыена. Язмышларны таптык, сагышлар да якты, җиләгисе килгән аланда. Кузгалырбыз бергә, тормыш дигән үргә, сандугачлар аваз салганда. Карлар күмәр эзне, күммәс бәхтебезне, тагын килер сандугачлы яз. Сандугачлы таңда, җиләкле аланда, безне беркем айырмас. Айырмасмы? Вәгъдәме әйт. Вәгъдә. Вәгъдәне ничек итеп ныгыталар? Мә. Гәле. Тот. Әйдә.
Жырлауыңны гомерем буе тыңларга әзермен, Миләүшә. Туймасыңмысың? Эй, сандугач җырыннан туялар димени. Балаларыбызга да җырларсың, яме? Ай, син бигрәк өлгер. Вәгъдәңне бирдең, инде чигенергә соң. Кимендә 5 балабыз булыр. Алар кайда яшәрсең? 5 балага 5 бүлмәле фатир кирәк. Эй, барысы да булыр, Миләүшәм, күреп торасың бит. Илдә нинди искиткеч үзгәрешләр бара. Тиздән барысы да кеше өчен булачак. Үз машинабыз булырмысың? Әйттесең, сүз, машина. Чит илләрдәге кебек үк үз коттеджыбыз да булачак. Йолдызларга кара, интизар. Нинди кызык алар. Менәргә иде шунда. Каяндыр җиләк исе килә. Пишәм кибәннән. Бала чактан яратам шул җиләк исен. Бездәге болыннарны күрсәң, сөн буендагы әрәмәлекне дә күрсәтергә иде сиңа. Гел шунда кайтырбыз, яме? Миләүшә? Тукта. Сандугач сайрый. Көз бит исәр. Сайрыйдың бит инде әнә. Саташкандыр ул. Эй, әлеге сандугач син икәнсең. Эй, кашык әле. Менә Мәрфугаң чакыра. Әйдә качабыз. Китик йолдызлар янына. Интизар! Интизарларның тулай трактагы бүлмәсе. Давай, Шекик, ты чего? Давай. Кость, ты пригласил, давай, водку налей, иди, давай. Че ты другой уже не станешь. Нишләп кайтмый инде бу? Тагы сүзендә тормады. Аллам, әдәм тәгәнәсе. Привет, Миля апа. Здравствуй, Алик. Че, шкаф сломался, да? Каюк шкафу. Ну-ка, дай-ка я попробую. Отвертка есть, на? Мә. Финская мебель. Вот не кирәк сезгә. Сат мебельники булса да ярар иде әле. Мына германский да бик яхшы. Хәр була бу. Ай, ой, йот юкмы ул, а? Хәзер карыйм. Юк икән шул. На. Карады. Аракы булса да бир, Аракы? Иртәгә үк кертеп бирәм. Син бит инде 5 тапкыр алып чыктың, кертәм ди. Ну, алсасың, монсын бит инде бушка алмыйм. Башны катырып торма, укырга керәм дидең, бар, әнә имтиханнарын көтә сине, ук азрак. Ну, укып ни кылдыгыз? Безнең белә общагада 10 ел буе кандалалар ашатып ятасыз. Әллә монда гомергә калырлар дип уйлыйсызмы? Ә менә син үлгән чайнымассың. Айнысым да килмей, бармы, юкмы? Нигә шәс икән шул хәтле, чыгып кит хәзер үк. Хәләл канымны агызы. Укып торам шул стервада. Интизар! Бала табалмаган башың белән карават монда куйган булыр. Әйдә, китте. Әйдә, башлый. Миләүшә? Миләүшә? Миләүшә, сим-сим, аш күзеңне. Сөйләшкән вакытта кайтмадың. Кайттым бит инде. Кара, нишләтеп чыгып киттеләр. Нәрсә булган соң монда шул чаклы? Әлегә ине генә туздырып чыктылар. Булаймы кытланып йөрсәң япа-ялгыз утырып калырсың, әнә шул дахя чышын кычаклап. Кем тиде, сандугачым? Әллә хатының якламакчы буласыңмы? Бар чыкта иман укыт, кухнядагына утыра ул. Теге сугыштан кайткан малайларны әйтәсеңме?
Шуларга үпкәләдеңме? Соң психлар бит алар. Ну, ярар, бик теләсәң, хәзер без аны. Тукта, вакыт юк. Мә, чертежларны. Әллә эшләп бетердең инде? Иртә белән үк әзер иде инде. Илт. Иртәгә дә качмас әле. Имә, бүген соң бит инде. Соң түгел. Мин белештем. Алар анда 11-гә чаклы да утыралар. Юкса тәмам мүкләндем. 10 ел буе гөлберсүз. Иртәгә дә иртәгә. Мин аш. Ә мин аш түгелме? Эш айында акча чырай күргәнебез юк. Соң бирмиләр бит. Ә син ал. Башка ирләр ала беләләр әнә. Хатыннарына писес туннар кидереп машиналарда гына йөртәләр. Мин алардан киммени? Минем инде хәтта 3 ел инде Актанышка да кайтканым юк. Кайтарбыз алар. Кайчан? Әнием үлгәшме? Әйтеп торам бит, әнә хаты урын өстендә ята мескен. Ә мин шундый чакта синең алама чертежларын акка күчереп утырам. Монысы да тормышка ашмаса нишләрбез? Кабер өстенә генә кайтып егылырмын микәнни? Күпкә түзгәнне азга түз инде. Минме түзмәдем? Синнән ким ир егет түгел иде ул. Мерседесыннан төшеп 1 квартал артымнан ияреп килде. Андыйлардан түгел ул. Визиткасында күрсәтте, паспортында. Мин шул нишләптер сиңа бирегеп каткан. Аңламыйм, нәрсә тотасың мине монда? Белмим. Мәхәббәт микәнни? Көләсеңме ни? Көл, соңыннан еларга туры килмәсен. Берәү булса күптән акылга утырыр иде инде. Хәтерлисеңме? Азатлык дип йөгереп йөргән чакларында миңа нәрсәләр вәгъдә иттең? Янәсе бәйсез Татарстан булсакмы, шул кадәр нефть беләнме? Мин сиңа шул чакта ук әйткән идем инде, вакытыңны аларга әрәм итмә дип. Үзеңнең генә бер мисез калуың җитмәгән, миннән дә адәм көлкесе ясадың бит син. Барасыңмы, юкмы? Бармыйсың алайса? Ярый, үзем киттем. Ә син тукмышың аша. Туктатыңны бетер. Безнең анда хәзер барысы да үзгәрде. Фән кайгысы юк безнең яңа хуҗаларда. Кеше арасына киеп шыгырлык туфлием дә юк бит минем, ичмасам. Соң, барсаң да кертмиләр сине. Кертерләр. Тере көмеш кебек үтәрмен. Үтеп ни файда? Әйтеп торалар бит сиңа, хуҗаларны фән кызыксындырмый. Алар сәүдә итә, нәрсәдер тезгән булалар, бар файда гына эзлиләр. Бик яхшы. Әгәр кулларына безнең ачыш килеп керсә, барыбыз да файда күрербез. Ярар. Әйтсәм инде. Безнең яңа хуҗаларны син дә бек яхшы беләсең. Менә хикмәт нәрсәдә. Белгәч бигрәк тә шәп. Кемнәр инде алар? Менә бик шәп түгел шул. Мәрфуга ул. Исеңә төштеме? Безнең сабакташ. Мәрфугамы ни? Синең беренче мәхәббәтең. Ник соң аны моңарчы яшереп маташтың интизар җүләрем? Булай булгач безнең файдага бит инде бу, Икәү бит алар. Икенче хуҗабыз Искәндәр. Ансын мин белмим. Беләсең. Белмим. Беләсең. Искәндәр Заһиров. Кызык. Алайса иде. Киттек. Миләүшә, мин алар алдына баш ияргә дип бармыйм. Бармыйсың. Ярый, алайса үзем барам. Шайтанның үзе янына барырга да әзермен. Бөтен яшьлегебезне суырып алган хезмәтне суга салыргамы? Бердән-бер өметебез бит ул. Шул кадәр дә мыкыт булырсың икән. Исәннәрмесез? Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Исәнмесез? Абый, бу беткән нәмәкә бит инде, чыгарып ташла син моны. Суына башлаган. Ни, бик тамакта кипкән ие. Шәйгез кайдалы ул сезнең, абый? Онытып торам, хәзер. Минем үземдә бар бит. Әнкәй җимәгәйне, хәзер. Хәзер кайнарлыйм мин аны. Бурысы булды.
жиып бітті міне. Исәнімсіз? Ифтиф... Енді... Жизней! Қыралы, сен негіл кіріп, шығып ерейсің, сен кім? Зұрмәннен бет мен ұныттың мұны. Бізге не кірдің? Ай, оқырға кірейім дейіп келгенім. Әйде отыр мұны, шай ясым қазір, әйде кел. Не, шай дегеннен Милеу Шапа қойда соңғы көрін не? Нәрсеге соңғы сеңі? Әлі танымайсың енді. Сен Милеу Шапаның әттесінің құдағайын білесің ме? Білмейм, білерге де тілемейм. Нешек білмейсің енді? Менің бит ине шул сіздің құдағайының құдағайы білән бір туғаннар. Бек яқын туған екенсің, апайым. Яқын шул. Әйде отыр шай ішеріз, әйде. Тоқталы, менен сеңе нәрсе керексің? Әйттім бит енді оқырға кірайын деп келген ем. Жизней, сен ярдәм ит алсаң шап болар енді ол. Тегерне біз бушта етмәс ерек сені. Қаралы, мен бит сеңе приемная комиссия члена түгел. Неге? Инай бит сені бек зорырын дашлы дейді. Сен нәрсе баш қатырып ересің мұнда? Бар әлі, бар. Бар әлі, бар, еме. Не, сен жизней бұршылма, мен емтихан берген вақтығына сізді тұрып тұрмы? Бар әлі, бар, еме, қыдағының қыдағы емеш. Бар, ауылыңа қайт, ерме мұнда, еме, ерме. Тұқтайды жизней, шейімді дәшмадым. Кет әлі мәннен. Қара, қыдағының қыдағы, Ятасың ма? Ят. Мен қазір. Нәрсе төгілгенсің мұнда? Сүртіп алырсың әлі өзім үлгірмейм, шәшлерімде дәрәтлісі бар. Қая үлгірмейм дейсің? Қонақ келе. Ненде қонақ? Шол енді, күткен күні біздің яқынан көші. Офаллам, аңламадым. Аңладың бит енді жаным, әлі сен менің қайдан іштеп еруімді анықтың ма? Қабыл иттілер ме әлі? Нешік кіні әлі? Сен ағына болдықсыз көрінен бит мен. Кім қабыл иттіңді? Мені кім қабыл етсін? Ең зор түрәгіз. İskender Ahmet'ш mi? Шолдыр енді көресің. Міне енді екен ол, Тоқта, сен аны танымадым дейме айтмақшы боласың ма? Кімні танырға тиеш едімсің мен? Вақтым жоқ жаным, табышмақлар білән сөйлешме. Нешік енді танымадың? Аптыратма, қазір мында сенің бірінші махаббатың келе. Өзің дәслеріңді рәтле. Сен өзің табышмақлар білән сөйлешіп тұрмайлы мұнда? Студент шақта артыңнан ауыз су қырытып шапқан İskender'ні ми танымадың? Нәрсе? Ол шол еді міне. Болмас кім ойлаған. Ай алым, нәрсе төгілгенсің мұнда әлі сыртып алмадың міне шуны. Қазір мұнда Мәрфуға келе. Нәрсе қалғаның арғамында? İskender Ахметович Сотовыдан шалтыратып айтты аңа. Біздің сабақташларға ярдәм итәсиді дей. Ярыр қалған сыңнан сөйлешірбіз. Чертеж турында нәрсе дейдісің. Не екенін аңладымсың ол? Сенің үшін дүнияда сеңіне ақыллıyım деймі? Шатлан, улаларны алуға эксперт шақыртты. Шулай уқ міне. Ярар алайса. Милеушеу, қая кеттің? Қара енді қара түзетіп қойдым бет мен теге чечен геройы туздырған әйбірлеріні. Ого. Қайын алдың бұл күлмәкні? Ашыймы? Қайын алдың дейм. Рузиядан алып тұрдым, сен ашыл мұхиммі? Келішме мені меңа? Сеніңді келішмесің. Яқты қарақшы. Мына шондай болғаның ішінде сайлап алдым дейді мен сені Милеушем. Есіңдемі? Студент шақта бәрәңгі жерға деп жібергенлер. Шонда сені башқа қызлар білән шағыштырдым да іштен ойлап қойдым. Айтам, менекі боларға тиеш бұсылу. Әйтті сөз сақалы сабы. Сайлаған еміш бұл мені.
Син түгел, мин сайладым сине. Син дә бит группада иң шибәр, иң акыллы егет идең. Тартып алдым барыбер шул кыланчык Мәрфуга кулыннан, а? Миләүшә, шигырь туды. Мин сине бу күлмәктән көнләшәм, салып ташлана, Миләүшәм. Нишләтәсең, нишисең, тизимә? Нишисең? Килер, ят. Күлмәкне бөгәрлисең. Allah! Картайдың ахыры сандугачым. Кайчандыр күлмәк турында уйлап та карамыйдың. Интизар, яшь чак, жүләр чак. Кайсының каргышы төште микән, ә? Мәрфуганыкы түгел инде анысы. Дамирныкы мәллә? Ул кичне бит Дамир гел миңа карап җырлады. Ә хәзер әнә түрә булып, машиналарда гына җилдерә диләр, ә? Машиналарда? Җилдерә? Алайса хәзер җырламый инде. Син дә бит гитараңны кулыңа алмый башладың. Карар, Миләүшә, клубтан соң кая төшеп киттек әле? Шунда нишләдек әле? Ул кичне Мәрфуга безнең яннан зыр-зыр итеп берничә мәртәбә үтеп китте, хәтерлисеңме? Дип Дамирда җырлап җирмәдеме соң шунда? Күк йөзендә йолдызлар нинди эре иде ул төн, Интизар. Шул чак нәрсә дидең әле, Миләүшәм? Әйтмәдем, аны син әйттең. Сандугач сайрый дидең. Әйе, син дә әйттең. Эй, жүләр, көз көне нинди сандугач сайраса саташкан сандугачтыр ул. Син сөйләгәндә колагыма гел сандугач сайравы ишетелә дидең. Хәзер дә ишетеләмесең? Ишетелә. Ишетеп Aba! Biz yalnız kırdık ahırası. Нишләп ялгыш булсын? Пожалуйте в апартаменты инженера Ишбулдина. Ага, Худayım, кара син бу хашаратлыкны. Мәрфуга, Мәрфуга килеп җитте. Милечка, янакаем, Милечка. Нихәлләрегез бар, Милечка? Ярыйсы, Мәрфуга. Менә булар сезгә бездән күчтән эшләр. Мәрфуга, рәхмәт бизур. Әйдә, узабыз турдан үзегез, Мәрфуга. Узабыз инде, килгәч узмыйча булмас инде. Узарга туры килер. О, Привет. привет. Бар чәй куй. Бу аюны кая? Яла, бир әле. Мә. О, 10 баксов. Менә, укыган кеше шундый булырга тиеш ул. Карагыз әле, мөмкинме сезне? Мөмкин. Карагыз әле. Сез миңа бик шадыгыз. Бәйләнмәгез булар белән. Икесе дә шизикалар. Кызык. Алыгыз мине үзегезгә. Аласызмы? Үкенмәссез. Нишләргә җыенасың инде минде? Мине сакларга һәм кеше үтерергә ирәттеләр. Нәрсә сакладың? Россияны, Чечняда. Акча түләмәделәр, гады. Кытылып булмый бу общагадан. Исемең ничек? Алик, Чекин булам. Наркоман түгелме син? Наркоман? Какой наркоман? Менә, карагыз, менә. Караны. Мә. Визиткам шалтыратырсың. Данки, мадам. Непременно шалтырата. Непременно. Йөрмәдеңдә. Астындым әллә. Файдаланып калмакчы буламы? Бандит ул, атасы да алкаш. Милечка, яныкаем, менә бусын балагызга дип алган иде. Аллах! Ай, Аллам, инде менә шул карават дигәнем карават бу. Балабыз юк әле безнең. Ничек алай? Интизар кайдасың? Чәй куярга чыгып китте. Нимәне? Интизар идемени ул? Ябыккан әйме? Гел эшләде шул. Ай, исәнләшмәде дә ул. Син күрше егете белән сөйләшкәндә чәй куярга җибәргән идем бит. Аннары син әнә нинди? Танымагандадыр. Таный. Күрергә генә теләми. Юкла инде, Интизар андый түгел. Интизар! Без инде аның белән ярты елдан артык бергә эшлибез. Әмма бер генә тапкырда очрашканыбыз булмады. Соң бит гел командировкаларда булды. Хәер, шулай. Нинди затлы күчтәнәчләр китергәнсең? Ой, Милечка. Аюны Искәндәр Әхмәтович үзе сайлады. Шады дип әйтимме соң, а? Безне шатландырган өчен Ходай үзен дә шатландырсын дип әйт. Кайдадыр телефон димме? Тукта.
Искәндәр үзе шалтырата ахырсы. Хәзер бер генә минут. Алло? Әйе, Искәндәр Әхмәтович. Килеп җиттем. Аларда. Интизармы? Ой, Искәндәр Әхмәтович. Ой, мин әле һаман да аңыма килә алмыйча торам. Ниндидер эт ясында яшиләр алар. Шулай инде, шулай. Университетның күз өстендәге каршы иде безнең интизар. Ой, Искәндәр Әхмәтович, Милечканы әйтәм, ничек түзә икән? Жүнле хатын-кызлар. Милечка, әллә чәй өлгерде дәме? Интизар кайда? Әллә юкмы? Яле алай булгач, үзең бер-ике сүз әйт. Юк инде. Я, мә алар телефонны курыкма, я. Алло. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт сезгә, Искәндәр әфәнде. Интизармы? Кибеткә төшеп китте ахры. Менгәч тә үзе шалтыратыр. Синьяклар кайда? Артта, Мәрфуг, артта. А? Юк, мин Мәрфугага әйттем. Әйе. Тагын бер кат рәхмәт. Ходай меңе белә кайтарсын. Ярый, хушыгыз. Җайлы әйбер икән. Беренче тапкыр сөйләштем. Шулаймыны. Яле, Милечка, сотовый телефонны менә монда басып сөндерәләр. Күрдеңме? Ай! Нишисен? Таракан! Ай, Алла, Мәрфуга, тукта инде. Мәрфуга, күршеләрдән керә. Ой, Милечка. Мәрфуга җаным, күршеләрдән көлә. Ой, үлә. Әйдә, утыр кыз Мәрфуга, ярады. Килеп утыр. Беләсеңме, Миля? Мин бит инде күптән Мәрфуга түгел. Үзгәрми булмыйдыр шул Мәрфуга. Миңа бит эштә дә дусларым да бер кушамат куштылар. Кит әле. Мине хәзер Мария Альбертовна дип йөртәләр. Ярый, мин дә шулай дип әйтермен, яме? Әйдә, утыр. Үз күчтәнәшләрем белән чәй эшерим. Картаймассың диләр безнең Актанышта. Ярый, инде алай булгач әйдә утырам. Интизар һаман да юк, әйеме? Юк шул. Әйдә, инде алай булгач үзең дә утыр. Яле, Милечка. Опа, тукта, Милечка. Әгәр дә мин синнән бер сүз сорасам, ачуланмассың микән? Бәй, нишләп ачуландырмакчы булдың әле син мине? Яле, әйдә, Милечка. Әйдә. Очрашу хөрмәтенә. Опа. Студент чакларыбызны искә төшереп алабызмыны, я? Яле, алай булгач, өстәбрәк салыйм әле үзеңә. Яле. Опа, әйдә киттек, җибәрдек. Ой. Син бәхетлеме, Миля? Бәхетсез күренәммени? Ой, Милечка. Менә мин мондый шартларда бер генә көндә тора алмас идем. Яшәдек инде менә иртәгә була дип өмет белән. Чыннан да, булар барып чыкса, барысы да онытылыр иде инде. Яшьлекне генә кире кайтарып булмый. Мин бит җүләр түгел, Мария Альбертовна. Интизарның җайланмасын серийный производствога җибәрсәләр, ул чакта сезгә дә миллионнар агылыр. Менә ул чакта безнең дә бүребез улар. Шеф, бу интизар сүзләреме? Тукта. Нишләп соң ул сине бердә дөньяга алып чыкмый? Идә бикләп тотмыйдыр бит. Белмәссең безнең татар мужикларын. Хатын-кыз аз гына ирек ала башласа да көнләшүдән башлары фләшләнә башлый. Син аны интизарның үзеннән сора. Хәзер табып керәм, яме? Кирәкми. Былай да бик закладым, китәм. Үзе килсен. Опа. Я, Милечка. Рәхмәт сиңа, күрешкәнгә кадәр. Пока. Ярый, Мәрфуга, хәерле. Алла үлә. Нәрсә бу? Нәрсә түгелгәнсең монда, Мәрфуга? Кара плащ
Башыңны харап булдың. Туқта, Мәрфуға, сөртіп жіберейім әлі, сөртіп жіберейім Мәрфуға, туқта. Кирәкми. Соңғысы түгел. Эх, син. Тәмам тауыққа әйләнгәнсең икән. Нәрсә кыланган буласың, а? Интизарыңны әйтер идем инде, уҗым бозауы кебек миннән качып йөри. Бик кирәге бар иде аның миңа. Мин җүләр алар өчен тиремнән чыгардай булып тырышкан булам. Гениальный ачыш ясаганнар янәсе. Андый ачышлар ел сайын меңәрләп ясала. Әмма тормышка ашканнары бармак белән санарлык. Чөнки аларны тормышка ашырыр өчен дә гениальный ходлар ясарга кирәк. Ярыла барып чыкса, әгәр дә чыкмаса. Сез бит икегез дә бу дөнья кешесе түгел. Замана хәзер башка. Бигрәк тә сине кызганам. Гомергә шушында утырып калуың бар. Ирләр бит алар хатыннары турында уйлый белми. Уйлый белсә, сарайларда гына яшәрлек хатынын шушылай эт ясында тотар идеме? 12 ел бит, 12 ел гомереңне рәмгә уздырган. Уйла, Милечка. Сиңа инде 18 яшь түгел. Кыска ул хатын-кыз гомере. Ирләр яши 2-30 булса, хатыннарныкы бер генә. Беләсеңме нәрсә, Миля? Син бит акыллы хатын. Ал интизарның җайланмасын үз кулыңа. Миля, син булдыра аласың. Үзеңне тереләй күмәргә юл куйма. Мә. Сиңа бүләк миннән сотовый телефон. Мә. Борчылма, миндә алар өчәү. Теләсәң миңа, теләсәң туп-туры Искәндәргә шалтыратып тор. Искәндәр ул интизар кебекләрнең меңенә тора. Шуны да онытма, сиңа битараф түгел ул. Калганын инде башка урында сөйләшербез. Ух, зараза! Хаманда тынчыкмадыңмы әле син, кабаха? Исәнмесез? Миләүш апа, бу сезме соң? Ләбиб апайым, синме соң бу? Ник кермисең? Юк, кермәйем. Жизней күткә тибеп чыгарды. Син ерак тугандай, ерактыр дигән була. Куып чыгарды? Әйе. Син күптән килгән идеңме ни? Киптем, шәй генә шәйемә. Әйдә, үз Ләбиб апайым, әйдә. Утыр кил. Киттеме? Әллә кем булган булып йөри, алдыңнан артың хәерле. Ә син кайдадыр качып аның киткәнен көтеп утырдыңмы? Җитте интизар. Я син маймылларыңнан туктыйсың, я мин? Нишлисең, сандугачым? Синнән китәм. Кая? Теләсә кая. Мине терләй күмә алмассың. Кил монда, апайым. Утыр, әйдә, шәй ич. Кил. Минем шул шәй генә шәсем генә килгән иде инде. Нигә килдең? Укырга керәм дип килгән идем. Авылда ничек анда? Күршегез Муафик абыйның сабан туйда сул кабыргасын сугып сындырдылар. Кем абый Муафик? Инәкәйнең хәлен белешмәдеңме? Аныкы начар. Минем инәйгөл шуның янында бит инде. Әле онытып торам, анда капчыкта сезгә күчтәнәшләр, анда бер пот бәрәңге, 10 кило ит. Әле сүлеләрне кагып чыккан, аны сыртырга кирәк бит инде, нигә сыртмыйсыз? 5 кило карабудай, песок, 20 баш суган. Шәйнең берсенә бая стәлсенә куеп калдырган идем. Рәхмәт. Ничаклы байлык китергәнсең. Әйдә, интизар, нәрсә карап ятасың? Алып куерга булыш. Ай, авырды шу. Мине бит аны күтәрә. Хәлем бетте, чисты. Миләүш апа, кулыңда нәрсә ул синең? Әллә сотовый телефон инде? Мэр Альбертовны бүләк итте. Ай, жизней, сез байыгансыз. Апай, бир әле карыйм әле, Мә. Әйттеңме? О. Дәрәр. Эй, Никаш. Укырга кая кирмәкчисең? Ана, университетка кер диделәр, татар факультеты бүлегенә. Әдәбиятны яратабыз дигән була. Әдип булырга уйлый безнең Ләбиб. Ярар, татар язучыларыннан берәрсен беләсеңме соң? Беләм. Тукайны беләм. Анасың безнең Дирон шагыр бар бит әле ул. Муса Җәлилне беләм.
Анарсың ниндидер камаллар шунда. Болды, аңлашылды. Яратам дип бит инде үләсе килми бит жизней. Юкса Чечняга җибәрәләр ди иней. Инең дөрес эшләгәне. Син сугышка барып димегер идең, ә без монда ачтан тәгәрәр идек. Әйе, шулай, менә әткәй шуның өчен соңгы сарыгында жәлләмәде. Апай, бу чыңлый башлады. Алло, Миләүшә бу? Мәрфуга, Мария Альбертовна, исәнмесез? Нәрсә? Булмас. Тукта, монда ул хәзер сөйләшәм. Интизар! Нәрсә кычкырасың, яныңда бит инде. Чертежлар кайда? Ник алып кайттың син аларны? Илтеп тапшыр хәзер үк. Миләүшә, мин аларга ышанмыйм. Ә мин сиңа күптән ышанмыйм. Ант итеп әйтәм, әгәр син аларны кире илтмәсәң, менә шушы минутта ук мин Ләбиб белән авылга кайтып китәм. Апай, нәрсәләрне илтергә ул? Ачышны, чертежларны кая дим. Ни, апай, хәзер мин менә шәешәм дә үзем илтеп киләм, хәзер тиз генә барам да. Бара әле шәйне кухняда эшләмә, башны катырып йөрмә монда. Кагылма, бая да куып чыгаргансың. Булай да инде бөтен туганнарымны биздереп бетердең. Кая сызымнар? Китер хәзер үк. Миләүшә, тукта, кызма әле. Минем ул сызымнарга әле минем аларга төзәтмә кертәсем бар. Төзәт. Гомрең буе төзәт. Кая дим чертежлар? Кая дим чертежлар дим. Эй, Аллам, тагын ниләр кыланырсың икән? Мин кыланмыйм, син ул дахи булып кыланасың. Синекедәй ачышлар елна меңәрләп ясала. Ә тормыш кашканнар бармак белә санарлык. Чөнки андагыларга дураклар кирәкми. Чакырганда бар. Хәзер үк бар. Интизар. Телисеңме күз нурым? Алдыңа тезләнәм. Аз гына булса да яратуың калгандыр бит. Яратам, Миләүшә. Искәндәр Әхмәтовичның Баш йорты. Искәндәр белән Мәрфуга сөйләшеп утыралар. Видеокамера белән егет керә. Мария Альбертовна, видеога тагын төшерергәме? Әлегә җитеп торсын. Әйбәт чыкканмысың? Класс, мин моны... Алик, эшеңдә бул. Әй, Искәндәр Әхмәтович. Менә шулай. Мин сине арттырасың дип торам. Үзең дә күрдең бит инде. Ай, интизар. Мыкытның мыкытына әйләнгән бит, мүкләнеп беткән. Әле һаман ышанып җитә алмыйм. Ничек китер алдың син аларны монда? Анысы инде хатын кыз хәйләсе. Искәндәр Әхмәтович, бу ачышы чыннан да ачыш диярлек мисың? Экспертлар ялгышмыймы? Минекеләрме? Ялгышып кына карасыннар. Менә бу җайланма китергән саф табыш иң аз дигәндә дә берничә дистә миллион долларлык булачак. Шаклар катарсың валлай. Кара икра күргәч күзем маңгаена менгән хәчтруш, әнә нәрсә маташтырган бит. Булыр хәчтруш. Аның җайланмасын чит ил базарлары көтә. Әйе, нәкъ шулай, Мария Альбертовна. Аңладым. Син әнә кая кайрасың икән, Искәндәр Әхмәтович. Шулай. Чит илне күз алдында тотып эш итү кирәк безгә. Нефтнең һавага чатырганда җыяла торган мондый җайланманы җитмәсә экологияны саклый бит әле ул. Шын бәясен чит илләрдә генә беләчәкләр. Мин биш кыллап риза, Искәндәр Әхмәтович. Опа! Искәндәр, минем эшләр мөшкилләнде бит әле. Син тагын шунымы? Син ул предприятиене теге вакытта ук безгә кушкан булсаң нәрсә була иде? Ай. Син бит аның тарихын белеп бетермисең. Ул башкалар белән уртак иде, комсомолдан ук килә.
Искәндәр Әхмәтович, артык күп сумма түгел бит инде. Безнең фирма андыгына миллионнарыннан. 52 миллион хәзергә күп. Ник банкротлыкка чыгыммыни хәзер? Чыгасың инде, син чыгасың. Искәндәр Әхмәтович, банкрот дигәннән тегеләрне карап килим әле. Һаманда бассейнда чупылдашалар ахрысы. Кара. Теге мукытына кергән бит, кара. Гезгән була. Ай. Кыланып та күрсәтте. Тәкәбер хәерче. Шулай ул дөнья. Синнән тегеләйрәкләрендә узлыклый. Нигә шул кадәр күрә алмыйсың син аны? Әллә үзеңне Миләүшәгә алыштырганын талмыйсыңмы? Яшьлек мәхәббәтен кем онытала? Юк, син кара, Искәндәр Әхмәтович, кара әле. Су камышы кебек бит аның милисы да. Хәзердә Голливуд шибәрләренә биргесез модель, яли күр. Ярый. Күңелне кытартма. Кытырсан. Ни эшләсә шул килешә Искәндәр Әхмәтовичка. Тукта, Сабри. Милечка, подружка, кил әле биргә. Миля, ты скоро, Миля. Ну чакырма. Ну нигә чакырасың, а? Әллә һаманда куркасың? Ул бит инде студент чактагы Миләүшә түгел. Син дә хәзер ялчан егет түгел. Мин үзгәрсәм дә ул минем өчен шул ук Миләүшә. Түгел. Хатын кызны мин сиңа караганда яхшырак беләм. Ышан, син белгән Миләүшә күптән инде общага лаканында тынчыккан. Бусы бәйдән чыккан хуҗасыз эт хәзер. Буйыр гына мин аңардан синең кулларыңны ялаттырам. Белмим. Сиңа белергә дә кирәк түгел, Искәндәр Әхмәтович, машаулама гына. Юкса фатир хакында сүз чыккач тизрәк өметләндерергә ашыктың. Интизарыңга лайык. Ул сиррәк чырый торган талант. Син лайык түгелмени Милечкага? Интизар бит аны бәхет итә алмады. Ярар. Теләмисең икән инде, миңа җиңелрәк булыр, җаныма тыныч булыр. Интизар. Мин бит Милечканы чакырган идем. Үзең әйткәнсең, интизар миннән шитләшә дип. Менә килдем. Кире барасыңмы? Әллә айрым сүзең бармы? Я, кил алай булгач утыр. Студент чакларыбызны искә төшереп алырбыз. Сиңа күңелле булырмы соң ул чакларны искә төшерүгә? Ә без күңелсезләрне искә төшермик. Хәтерлисеңме минем теге шигырьне? Кызыл пычмакта укыган идек. Сиңа бик шаган иде. Кайсы микән? Сиңа атап язылган инде, интизар. Яре тыңла. Безгә карап дуслар сөенгәндер. Безгә карап дошман киенгән. Алда торган таш кыялар эрер сиңа булган кайнар сөюдән. Синең белән тауга күтәрелдеге фыкларга күңел ашкына. Икәү бергә күз ташласак түбән дөнья ятар аяк астына. Хәзердә язасыңмы шуларны шигырьләрне? Әллә укыганың юк? Юк. Әле күптән түгел генә 2 китабым чыкты. Бүләк итәрмен. Интизар. Дөньяда шундый сораулар да була икән. Ялгызыңа гына җавап табулары шактый кыен. Син һаман ялгызмыни? Безнең арага Милечка кергәч, мин баштарак төннәр буе йыглап чыга идем. Аннары онытылырга тырышып, комсомол эшенә чумдым. Эшләдем дә бит. Иң зәһәр активистка дип атап йөри башладылар. Горком партияга алдылар. Ә инде менә Мәскәүгә
Делегат булып баргач, башым күккә тиде. Интизар күрәм икән, мин әйтәм, интизарга тиң булам янәсе. Ә минем интизарым башка ерләрдән бер ни белән дә аерылмый икән. Аңа да чын хатын кыз түгел, тере матур күршәк кирәк булып. Ай, Мәрфуга. Нишләп инде бар ирләрдә бер төсле булсын? Әнә бит Искәндәр ничек үзеңне хөрмәт итә? Фирма көнләп түгел, сәгатьләп үсә. Син әлегә бездә чит кеше, барсын да аңлап бетерә алмыйсың. Шулай да мин син алдан ук кисәтеп куярга телим. Хәер, үзең дә аңлый башларсың. Безгә, фирмага, яңа идеялар җитми. Алып сатарлар заманы узып бара. Үзара гына әйткәндә, Искәндәр урынында сине күрәсем килә. Икәү булсак, теге шигырьдәге кебек дөньяны аяк астына салыр идек. Әхметшне кая куясың? Аны депутат иттем. Тагын да югарырак күтәрә алам. Ярар. Үзе каясың әле ул? Бу сөйләшү безнең икебезнең арада гына калсын. Калыр инде, калыр. Фирма, иртәме соңмы икебезгә генә калачак, уйлыйтыр дип әйтүем. Мәрфуга, уйлап та торасы юк. Димәк, Миңа мондый уеннар ошамый бит. Нәрсә генә ошыйсың сиңа? Менә мин ошыйммы? Ошаган булсаң, Мәрфуга, мин бит сиңа өйләнгән булыр идем, Миләүшәгә түгел. Шулай шул. Сезнең бит чын мәхәббәт. Яныңнан бер адым да читкә җибәрмисең үзен. Рәхәтләнеп бер хатын кызга әйбәте сатармын дигән идем милең белән. Сатарсыз әле, вакытыгыз җитәрлек. Миләүшә! Кил! Мине түгел, сине чакырган булганнар монда. Милечка, сине хуҗабыз белән очраштырып сөйләштерергә теләгән идем, тагын качты. Нишләп качты? Кыяфәтем кеше качырлыкмы ни? Мактанма инде, дустым. Үзең дә күреп торасың бит. Аны интизарның җайланмасы түгел, күбрәк син кызыксындырасың. Синең өчен ул тау күчерергә дә әзер. Ачышны да мактады бит. Мактамаса, синең белән башка очраша алмас иде. Ни сөйлисең, Мария Альбертовна? Ачыш юк димәкче буласыңмы? Искәндәр Әхметович алынсамы? Юктан бар ясый инде анысы. Калганы синнән тора. Интизардан түгел, синнән. Ул үз эшен эшләгән инде. Мәрфуга, Искәндәрне кая дидең әле? Әллә саунысын мактамакчы буласыңмы? Бильярд бүлмәсеннән кара. Соң, монда бүлмәләр күп бит. Икенче катка күтәрелгәч тә беренче ишек Интизар әфәнде. Әгәр ачыш тормышка ашса, әҗре 1-2 бүлмәле фатир алырлык булыр микән? Искәндәр Әхметович теләсәме? 4 бүлмәлесендә бир ала. Кызык инде бу дөнья. Кызык. Милечка, кызык. Беренче мәхәббәт онытылмый икән шул. Хәтерлисеңме? Искәндәр гел безнең бүлмәгә кереп утыра иде. Ә мин аны синең яныңа керә дип белә идем. Кыланма инде, дустым. Ул чагында бит синең бурның бик югары булды. Интизар иде синең бар табынганын. Хәер, барысы да анысын үсендерде. Талант имеш, Ленин стипендияты. Соң бит үзең дә шулай дип тукый идең. Бик галим буласы, эрудит. Ә Искәндәрне фәнни коммунизмны кимерүче авыл гыйбаты дия идең. Ирне ир иткәндә хатын, шир иткәндә хатын диләр түгелме соң? Матур хатын кыз теләсә, авыл гыйбатыннан да президент ясый ала. Алайса Искәндәрне югары күтәрүче син? Димәк, безнең ачышның да язмышын син хәл итәсең, Мария Альбертовна. Ир баш, хатын муен. Искәндәр белән безнең бар нәрсәбез дә уртак. Мин аның теләгенә каршы бара алмыйм. Ачыш асылда аны кызыксындырды. Мине беләсең, сентиментальный кеше түгел. Әгәр ул синең аркада башын югалта икән,
Қаптыр үгізнің мүгізінен. Қабат апшағыдағы ярық тағарағыңа қайтма. Olmadı. Tapmadım. Ay, intizar. İsmin tolu Mыңзар senin ayımı. Anlaşıldı indi, hazır yardım etem. İskender Ahmetoviç. Yok. Sizni intizar efendizliği. Au! Yok. Tavuş vermeyeli bu. Kayadır koşkan ahırsı bizim iyalşan yigitimiz. İskender Ahmetoviç. Ay, biyikligi necha metr ekan buning intizar, necha o'ylaysan? Ang narsasini o'ylaysan endi. Xo'jasi aytdi bit endi 17 metr deb maqtandi. Lyustrasi qiymatliroq ekan. Mer Albertovna, bu lyustra qiymatliroqmi? İş bulmalı fakir beyesi. Topqanlar aqshani narsaga aram etarga. Jannat bit bu. Saunaga kirib chiqish, basseynda yuzularini tura. Şetil kinolarında ko'rib gil qiziqaydi. Apa, ya güzel yakınırak saunadan çıkış işesigiz de kelip bitkendir. İntizarının aşışı için tağın birini ko'tarib qo'ying. Ya güzel. Apa. İskender Efendi'den başqa mı? Shundan da qo'yasan o'zi qonaqqa chaqira, o'zi yo'q. Ayda, olaysa birga izlik. Milichkini kinneshtire. Qo'rqmaysizmi mendan ibtar g'olim. Kelali munda. Biz ketdik. Nishladim endi? Abav, qo'ya bosdim. Nega qolbinmi endi? Abav, kim bor bunda? Men bu Milevsha. Zinhar burishibman. Qo'ya beradi. Mana mingsina bostirga kerak. Rahmat. Rahmat. Milash. Tutala. Aydala shira shu hurmatini. Sen yozmishga ishonasanmi? Biz bunda seni izlaydik. O'tni sindiribmi? Meni tutabirga bo'la. Tik mana menga g'ina o't qabuzuvchini bo'lmasdir endi. Xotinimiz qayda ko'rinmay? Malay bilan Kiprdalar villa olgan edik, shuni remontlab Kiprda da yirtig'iz bormi? Begrak baxtli ekansiz. Baxt boyliqda g'ina bo'lsa ekan, u Milash. Yaratgan kishing bilan ana shalashda da jannat dilar. Alay dema İskender Ahmetoviç. Shalashda yashab qaradik endi biz. Milevsha, sen meni student yillarindagi kabi İskender deb kina dashada. Shulay tish topsam. Milash, g'ajablanma. Bo'lagim bor edi. Bo'lak? Mengami? Nishib olay? Bugun bit sening tug'an kuning. Qo'yan bildi? Mening mana unutganim da yo'q. Shul g'imirdan birlisingdami? Endi o'zim dam tabashlagan edim. Men bu kunni g'imirim bo'yi kutdim. Ruxsat et. İskender. Shu yuzukni barmog'imga o'zim kiydirayim. Yo'q, ruxsat et. Qorshingga tizlanib. Mana shu. Nindi zotli. Alla brilliant endi. Iye. Amana bular alqalari. Ishlaysan, sen meni aqldan yozdirasan, İskender. Sen meni ko'pdan shoshtirding endi. Men jular, meni isar. Meni jularlar yurtma yo'qirga kerak. İskender. Milevsha. Rahmat. Sen meni qabat turmushimga qaytarding. Rahmat. İntizar. Kel bunda İntizar. Men senga bir narsa ko'rsatam. Ne bo'ldi İntizar? Kel endi jonim. Biz bunda shuni izlab keldikmi? Anglamadim. Yali ayt. Bugun nindi kun? Xatirlaymikan shuni mening halal erim? Ayda qaytamiz jiyan.
Біз қонарға деп келген едік. Сен өзің дә шулай дедің аларға. Мин шыға торам, тышта көтермін. Сау болаш, мен қашып шығып кетерлік нәрсе булдысың әле. Мин булганын көтеп торырга тиешмәлле. Барайса булдыр кетеп торам. Сен һаман да үзеңне дахи итеп хис итәсеңмени? Тагын башладыңмы? Хатын кыз алдым дип алдана, дура. Сен неудачник. Бездер. Әгәр син чыннан да үзең әйткәнчә дахи булсаң, миңа шартлар тудырсаң, мин бер кайда чыкмыйча балаларым белән өйдә генә утырыр идем. Монда килеп ни эш кырдың? Шуны бел, минем эшем, минем җайланмам. Синең җайлауларыңа мохтаҗ түгел. Ничек кенә мохтаҗ интизар? Кузгалдым Миләүшә, хәзер үк. Бер кайда китмибез, менә монда кунабыз. Кара син ничек куркыта. Минем синнән куркыртуларым күптән тузган инде, мин күптән ялангач. Шулай укмы ни кычкырма зинһар. Ишетсеннәр. Минем бер тапкыр булса да кешечә ял итәргә хакым бардыр бит. 12 елга бер генә булса да адәм рәтле җиргә кунак калып барганың булдымы мине? Кычкырма, имеш. 12 ел тамукта янган кешедән шушы җәннәттәге бер көнне күпсенәсең, мыкыт. Хатыныңның туган көне бүген. Син бит хәтта шуны да оныткансың. Милечка. Интизар. Сезгә ни булды? Зинһар татулашыгыз. Бер үк Искәндәр Әхмәтче сиздә күрмәсен, зурга җибәрмик. Интизар, алдыгызда шундый зур перспектива. Кеше белән кеше аралашырга тиеш. Һәркем үз кабырчыгына бикләнеп яшәсә кызык булмас иде. Интизар, ул бит хатын кыз. Ничек түзгән әле моңарчы синең тараканны общагыңда? Монда да җаның ашамай да алмадай хатыныңның килә дә гафу үтен. Миләүшә, син каласыңмы? Кала. Әгәр инде син аны бик сагынсаң, киләм дип шалтыратырсың, машина җибәрербез. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Рыкаил Зайдулла әсәре буенча куелган Саташкан сандугач спектакленең беренчелешен тыңладыгыз. Аның икенчелеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 13 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Рыкаил Зайдулла әсәре буенча куелган Саташкан сандугач спектакленең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Искәндәрнең эш бүлмәсе. Мәрфуга белән егет күренә. Видеокассетаны алып килдеңме? Әйе. Куй әле видеокка. Хәзер, так. Менә. Я, нәрсә соң инде бу? Хәзер иң клёвый җирен табам. Менә. Караңгырак, но күренә, әйбәт күренә. Молодец, Искәндәр Әхмәтче. Молодец. Форме. Ярый, бик яхшы булган, иң клёвый җирен үзенә калдырыр. Ярар, куям хәзер. Так. Копиясын да бирәмме? Үзеңдә сакла. Бар чыгып тор. Так. Интизар. Кайттыңмы? Кем кирәксең? Син түгел. Гомер буе ялгышасың. Сиңа мин кирәк. Әйе. Мәрфуганың кем икәнлеген белмисең әле син, егет. Беләм. Әле генә командировкадан кайтып төштем. Искәндәр Әхмәтче дә чит илдән кайткан икән. Сиңа секретарша кыз әйтмәдеме ни? Искәндәр Әхмәтченең Кипрдан кайтканнан бирле эштә күренгәне юк. Нишләп шалтыратмый? Юлы уңды микән аның? Хатыныңдан сорарга иде. Авылында бит ул. Күптән кайтты. Менә бу бүлмәгә хәзер без рөхсәтсез керә алмыйбыз. Шулай булгач хатыныңнан сорарга иде. Ул безгә караганда күбрәк белә. Белә? Нәрсәне белә?
Яңа фатирыгыз шадымысың? Нинди фатир? Кем бирде, кайчан тукта Миләүшә коясың? Анысын инде менә синнән сорарга кирәк. Ирдер бит син аңа. Эй, ну гомерең буе дөнья булгатып та туймассың икән. Сиңа тегеләй дә ярап булмый инде болай да. Мин бит кытламакчы гына булган идем. Ну, кылач, синең хатының да малай. Минем урынга аны сайлап ялгышмагансың икән. Моңар шизрә бикләп тоткансың. Күптән Кипрда виллыгыз булган булыр иде. Хәер, көннәп түгел, сәгатьләп үсә хатының. Молодец! Шын күңелемнән кытлыйм. Безнең татар ирләренә охшамагансың. Вакшыл түгелсең. Син әйтәсеңме, юкмы, кайда ул? Искәндәр Әхмәтович. Миләүшә дин. Син әле биргә Миләүшәне эзләп кирдеңме? Юк инде, Әхмәтовичне. Фатир карарга киткәннәрдер. Бәлки, Миләүшәң укудадыр. Искәндәр Әхмәтович бит аны минем урынга әзерли менеджментка укыта. Син әйтәсеңме, юкмы? Кайда Искәндәр? Искәндәр Әхмәтовичнең синнән башка да мәшәкате җитәрлек. Хатын айырып йөри. Мал бүлешәләр. Син шундый чактан үзеңнең җайланмаң белән тинтерәтәсең. Синең өчен генә бит ул әллә нәрсә. Бар бүлмәңә чык. Әхмәтович килгәч чакырырбыз. Бар инде, бар. Яле. Бу визикка нәрсәләр төшсе икән карыйк әле. Шәп. Әйбәт. Ны кызык итә. Искәндәр Әхмәтович үзендәме? Юк, үзендә түгел, Мария Альбертовна да. Сәлам, Мәрфуга. Мария Альбертовна мин. Беләм. Беләсең икән, онытма. Мария Альбертовна тартып чыгарды сине тараканнар оясыннан. Кая тартып чыгарды инде ул мине? Теләгеңә ирештең бит. Хатынын да йырттың әнә. Ә синең максатың ни? Минем максатымны тикшермә, үз урыныңны бел. Югыйсә әзергә бәзер килдең дә. Үзең шакырдың түгелмесең? Инде куркасыңмы? Чагыштыру синең файдага түгелме? Ит яхшылык, кит яманлык шулаймы? Минем белән алыша башладыңмы? Искәндәр Әхмәтович белән безнең араларны бозасыңмы? Бозып нишләдем? Кыланма. Сине 16 ел беләм. Мин дә сине 16 ел. Көн сайын яңа күлмәк кигән булып. Шулаймыни? Иске күлмәкләремдә яңа булып күренәмени? Нинди бәхетле икән мин. Ә яңа күлмәкләрдә иске булып күренә торган мискеннәр нишли икән? Сайра, сандугач. Әйдә, мин рөхсәт иткәндә күңелеңне аш. Миләүшә үзендәме? Юк, сезнең кабинетта. Минем кабинеттамы? Миләүшәдән да. Миләүшә дә, понятно. Миләш. Исән, Миләүшә. Нигә син миннән качып йөрисең? Мин сине шатландырырга җыенган идем. Кипрдан кайтканыма да 10 көн булды, күзгә башка чалынганың юк. Караны. Мария Альбертовна выговор чәпәп куймасын, син бит хәзер на службе. Мин бит әйтеп киттем, Искәндәр әфәнде. Кемнән сорап киттең? Мария Альбертовнаданмы? Китәсең бар икән, әйтеп түгел, гариза язып китәргә кирәк. Югыйсә кем икәнлегеңне оныта башладың. Яхшы. Секретарша җиткезде миңа. Тайрарарарам, тайрам. Тарарарарам, тарам. Рөхсәт итегез, мадам. Пожалуйста, Камилдин. Так. Да. Так. Машинада минем сумканы алып мендиләрме? Монда кертсеннәр. Я. Ничек туган яклар анда? Әнең соктымы? Рәхмәт, миннән йөреп калды. Интизар белән бергә кайтып килдегезме? Интизарны командировкага җибәрдегез бит. Әле күрешкәнебез юк. Ах, да. Искәндәр Әхмәтович безгә сөйләшеп аласы иде. Сөйләшик соң. Артык кешеләр чыгып торсыннар иде. Кем артык инде монда? Миләүшә, утыр урыныңа.
Да? О, салам. Салам. Ае, нормально. Ае. Әллә булды? Ну, молодец. Давай, қайтқа сөйлешірбіз, айда. Давай. Ага. Так. Мәрі Альбертовна, кел әлі мұнда. Мына сізге Кипр күштенәшләре. Оппа. Күштенәшләрен Кипрдан гына түгел, ұжмақ түріннен болса да, Миләүшә белән ризык бүлешәсем юк. Бүлешәсең булмаса қарап тұрысың. Әйдәлі Миләш. Қабат шырашу хөрмәтенә. Мин уңайсыз булса да сырыйм инде, Искәндәр әфәнде. Шатланырлык нинди хәбәр иде ул? Яңа фатирыңа ремонт ясаттырып бетердем. Үзең булмагач мебельләрен дә үземә сайларга туры килде. Барып карарбыз, ошамаса алыштырылар. Фатир? Әйе. Мебельләр? Итальянский. Безгәме? Миләүшә, сөйләшкән идек бит инде. Әйе. Менә бу ичмасам шатлык. Мондый шатлыктан интизарның гениальный башына зыян килә күрмәссен. Нигә син тиктомалдан интизарның гениальный башы турында кайгырта башладың? Нәрсә? Әллә яшьлек ишкың уяндымы? Кемгә нәрсә? Ә миңа аның башы иҗаты кирәк. Шәхси нәфсемне минем бер кайчанда фирма интересларынан өстен куйганым юк. Син генә бит ул менә хатын-кыз күрмәгәндәй. Бу ни дигән сүз әйтмәгәч тә. Да. Ну-ка кил әле монда. Менә бу нәрсә. Инде хәзер менә монысы. Тегеләрен алганга да атнауын көн үтмәде. Инде тагын! Синдә генә булды проблема. Ничә көннәрдән бирле шушы кагазларың белән зарлыклыйсың? Форсаттан файдаланмакчы буласыңмы? Миләүшәгә сылтап, төп фирманы саварга уйлыйсыңмы? Орладан алдың бит инде бирән. Туймадыңмы ни? Ә ни өчен син генә алырга тиеш? Хатын айырып биргәнеңә мин гаеплеме? Сөяркәңә дә фатирны иң престижный домнан алган булып ярамаган тагын аңа. Җитте, зинһар, җитте бит инде. Менә ярамаган шул. Алар! Фирмага синнән күбрәк файда китерәләр. Ничек итеп? Шулай. Фирма ул мин димәкче буласыңмы? Сөяркәләр алар килерләр дә китәрләр, ә менә безгә бергә яшисе. Ярый. Эзеп кенә әйт, куясыңмы кулыңны юкмы? Куймыйм. Куймыйсың. Һәр миллионыбыз исәптә. Зиһенеңне ничек итеп томаладысың бу апшагы тараканы? Чын ир кеше бер итәк аркасында шушылай җибеп төшәме? Чын ир кеше гарем тотарга тиеш, теләгәнеңне алдың бит инде аңардан. Мәрә Альбертовна. Син каян беләсең? Минем ни теләгәнне? Искәндәр Әхмәтович. Ә нишләп белмәскә? Милечка, кил әле бирегә. Кил, курыкма. Бик кызык бер нәрсә күрсәтәм. Ягыз, рәхәтләнеп карагыз. Нәрсә бу? Нишләтәсез сез мине? Куркасыңмы? Бик батыр идең бит әле. Әйе, шул һәр рәхәтнең бер михнәте була. Син имансыз мине син саташтырдың. Нәрсә фәрештә булып кыланасың? Күңелеңә шайтан уяламаса, берәү дә саташтыра алмый. Матур яшисең килде байлыкта, әнә кара, бар да син хыялланганча. Әле син шантаж белән дә маташасыңмы ни? Ал. Кирәк булса Миләүшәңә дә табып бирәм, интизарны да буш итмәбез. Яхшы. Менә хәзер син дә алырсың. Хәзер син дә теләгәнеңә ирешерсең. Кил әле монда. Өлешеңне алды. Менә бу кагазга ките турында гариза язып керт. Ван! Шаллаба. Үкенергә туры килмәссен, Искәндәр Әхмәтович. Харап итте мине бу ачыш. Харап итте мине интизарның бу ачышы. Кересенчә, Миләүшә. Әгәр дә интизарның бу ачышы булмаган булса, безгә кабат шырашулар насыйп булмас. Каһар генә суксын ул ачышны. Адәм көлкесенә калдым, кешеләр күзенә ничек күренмим? Нигә сиңа кешеләр? Сине рәнҗетергә хәзер берәүнең дә көче җитмәячәк. Барсы да үзеңнән тора.
Мин бош аягым белән синең иркеңдә. Нинди ирек турында сөйлисең соң син? Мин япа-ялгыз, дөм ятим. Киңәшергә атам да, анам да, туганнарым, дусларым да калмады. Инде менә хәзер балам белән хатыным да аерым. Иштәсең, Миләүшә, шуларның барсын да син генә алыштыра аласың. Нинди карашлы бу Мәрфуга. Пычракка салып таптады. Телисеңме? Мин аның үзен сытам. Миңа берни дә кирәкми. Миңа тынычлык кирәк, җибәрегез мине. Алайса язмышыбызга буйсыныйк та яши бирик. Әллә язмыш, әллә азмыш. Язмыш? Язмыш, Миләүшә. Теге чакта юлларыбызны аерган иде, инде хәзер кавыштырды. Кире чигенеп булмый, Миләш. Мәрфуганы куып чыгармаска иде сиңа. Эх, Мәрфуга. Шишелмәгән тиенне вакытында чабып бездергә кирәк. Юкса Мэри Альбертовна безне гомере буе моның белән зәрлекләр иде. Миләш, әйдәле барсын да онытыйк та киләчәк турында хыялланыйк әле. Телисең, билетларга заказ бирәм, иртәгә Кипрга чыгып, шунда барсын да җентекләп сөйләшербез. Мин бит сине яратмыйм, Искәндәр. Яратырсың әле, Миләүшә. Мин синең бөтен хыялларыңны да тормышка ашырмын, интизарыңны уйлап та карамассың. Чагыштырма инде, ичмасам. Мин сине ашыктырмыйм, Миләүшә. Тик зинһар онытма. Теге төнне генә онытма. Теге төнне дисеңме? Мин түгел идем ул. Әйтмә алай дип. Үзен байлык өчен җанын сата торган Мәрфуга янашасына куймас, син бит андый түгел. Мин бит намусымны, интизарга булган мәхәббәтем хакына корбан иттем. Нинди мәхәббәт! Нинди мәхәббәт! Ул таракан общагызда нинди мәхәббәт булырга мөмкин? Ул мәхәббәтегез күптән үлгән иде бит инде, Миләш. Пошел, а? Миләүшә кая? Эй! Кая Миләүшә? Нәрсә булды? Интизардыр ул монда керә күрмәсен. Юк керсен, алдына тезләнеп гафу сорармын. Нәрсә булды анда? Интизар Ишголдин катырып бирде. Нәрсә исерек идем әле? Хуже, кешкә тынычландырды. Нишләптегез сез аны, Интизар? Миләүшә! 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 Бонжур, месье Камю. Хәзер. Баш тартмыйм. Thank you, месье Камю. Ну яшәп та карыйлар гады. Я, нишләп беттеләр? Ну шаулап күрсәтте. Кайсысы? Миләүшәнең ире инде. Маншырга туры килде. Тегеләре кая китте? Миләүшә каядыр чыгып чапты. Ахмет что аңа ярды. Интизар хәзер кайда? Күрше бүлмәдә. Нышатыр иснәтәләр. Әйдәле, минем кабинетка. Интизарларның тулай торактагы бүлмәсе. Ләбиб ялгызы. Башы бәйләүле интизар кайтып керә. Ләбиб. Әдәбият йоклый. Да? Хоп! Исәнмесез, Җизнәй, кайттыгызмыни? Нихәл, кайныш? Җизнәй, Да? башыңа ни булды?
Әллә командировкада қинап қайтардылармы? Тойға қадар түзелау. Нәрсе? Тағы бірін үйленесің білі? Бірсінен де қорық Иса. Сенің тойға қадар түзелердің. Той дегеннен маллар бар енді мұнда Қазанда. Бірер фотирлысында тауып жіберсең ме есі? Аннасын бит, 2 балалы болғаш, армияға да алмилар емеш, әйе? Сенерсе? İmtihanlarını жайлamadım mı? Da. Edip bulalmadı bizden Labib. Bulay bulgaç sana ilermişe bu miken. Da. Әйе. Ne? Pazarga barıp көп etip kuştan işler al. Alga kaydamız. Давай. Ярый, рахмет. Қазір мен жетем. Kimdir sud iter mini atarga. Kimdir sud iter mini asarga. Estimde kulmek kerlenip tuzgan. Eminim yaşlanmer Adremele uzan. Yok aladan beni yeget kaltarı kullar. Ötedir aylar, ötedir yıllar, ötedir yıl. Oho. Миләүшә өйдәме? Миләүшәне кәрлә урлаган. Нәрсә, тагын авылына киттем әллә? Алайса җыйнайды. Командировкаларда йөреп, яңа фатирыңны күрергә өлгермәдең. Син фатирың башыңа каплайма. Сызымнарны кире кайта. Сызымнарың фирма милке. Хәзер ул сиңа да, миңа да долларлар белән кайтачак. Кара инде син бу башыңны. Сакла син аны. Офислар җимер өчен яратылмаган бит ул дөньяны. Таң калдыр өчен яратылган. Сез үзегез чыгып китәсезме? Әллә миңа булышырга? Мукат. Син чынлап та мукат икән, Марфуга дөрес әйтә. Мин юллар. Аңа юл ачам, долларлар табам ул. Син акчаларың белән серкеләрен кызыктырыймы? Минме? Хатын-кызнымы? Юк. Акчага сатылган хатын-кыздан ширенәм мин. Жиренәбез диген, Миләүшәне нәрсә белән сатып алдың инде? Мин аны яратам. Иштәсең, аны гына яратам. Интизар. Айда, егетләрчә бер сөйләшик, айда. Интизар. Мин дә сиңа булышырмын. Үз лабораторияң булыр. Академия китермен. Академик дигән. Әүтерәм мин сине. Ни өчен? Минеме? Тормышны
Тормышымны җимердең, кәрлә. Аш күзіңні. Қара! Шушымы сенің тұрмыш! Сен бит өзіңнің әтіп кәстірілге жетмеген ұзартына милаушаныңды асқа астырайсың. Утрам мисин қабахат. Утрам. Сен меннен шақшылық ізләмі. Мен сенің ең татулашырға деп келдім. Мүгізіні де! Сенің башыңа мен түгіл хатының қойды. Не үшін ме? Мына шушы тарақан апшаңнан қам сенен тұйғана көрі қаман аңлай алмайсың мұнайсың. Ярай. Хош. Сау бол. Хатыннан алдыңнан бар ерлерді бір түслі. Қызғанышқан мүскін. Қызғаныш мы? Утрам бітмесіне қабахат. Утрам. Утыр бейді бірлерден да. Кімні утырасың, Кімні утырасың? Кімні утырасың? Мә, утыр. Мә, утыр еді. Ну, давай. Интеллигент, Мессине. Тірейміш бұ. Енді. Жылама, жиман қаңны. Шек жиміреймеш, офислар ота. Утреймеш, эх ты, интеллигент. Эх ты, пенек, ворошиловский стрелок. Кузьма қора. Ахметыч. Получил. Еще раз. Ну как? Мене ничек утерелер Чечняда метод. Тикшерүче кабинеты. Тикшерүче каршында Ләбиб утыра. Жизнәңнең авылга кайтканы бармы? Әйе, бір кайтканнары. Біз Жизнәй белән көне буе өстендә балык тоттык. Тагын кайттык әле диде. Күчтәнәшләр дә алдырды. Инде кайтабыз дигәндә генә Кеше үтердеме? ул Кришнамы үзем дә утырыр идем әле. Син Искәндәр Әхмәтович Заһиров белән танышмыны? Булмасасын, апаңны алдасыннар әле. Алайса, үтерүче интизар иш булды дисең инде. Ничек үтергәнен күрдеңме соң? Юк, Жизнәй үзе әйтте. Үтереш вакытында Алик Чикин тулай торактайдымы? Кем дисез, абый? Алик Чикин? Әйе, күрше егетегез, Алик Чикин. Әйе. Үзең күрдеңме? Ул кайтса бит бөтен общежитиене күтәрә. Ничек күтәрә? Котырганчы эчәләрдә. Юк, син түгәр итеп әйт. Ул Жизнәң янында идеме, әллә булмаса башка җирдәме? Ни эшли иде ул? Мин базардан кайтканда үзендә ие. Дуслары белән арак ичеп, сугыш турында җыр җырлап утыралар ие. Кулыңны куй.
Жизньni күрсәтегез инде. Соңынан көрерсің. Абый, мені армияга алдылар. Чечняга азаталар екен. Жизньni күрмей китем бит инде хәзер. Интизар иш бул деймін кіртігіз. Жизньni, менің сеңа кепкен балыкларда бересің бары. Беріп болмады инде. Чечнядан кайткач тагын тутып китеремен. Қойын дейсің? Ай, армияга алдылар. Чечняга азаталар екен. Ярар. Сен үпкелеп китмейін дейем. Ярар. Абый, мен кетеймін. Жарай. Жизньни, сен бірде борчылма. Онда ауылда бүтін кіші сені яқлый. Кіші талап яткан бек зор байны деміктірген дейлер. Мен де Чечняда бұл жерімем. Сенің төслі тіз атырға үйреніп қойтырмын. Сау болыңыз. Интизар, ишеттің ме, нәрсәдей? Неге шотланмайсың, шотлан? Әне, тағын бір бандит орта. Мәрфуға Хабиба Рахмановна шақырығыз. Отырығыз. Сіз сөйлегенлер магнитофон тасмасына жазыла. Ғайыпленуші іш болдың. Қаршығызда отырған гражданкыны біләсіз ме? Ненде мөнәсәбәттә сіз аның білән? Хабиба Рахманова, Мәрфуға Альбертовна. Бірге оқыдық. Шушы соңғы елда бірге конторада эшләдек. Гражданка Хабиба Рахманова, қаршығызда отырған ғайыпленуші білән сіз танышмы? Кішіден көп мүклерге була. Айлар бойы тинтіретесіз, бүтін бір фирманың ішін парализават еттігіз, мен мұны бұлай ғына қалдырмын. Yok, siz tanışlar mı diyeyim? Таныш болсақсың. Әйе бірге оқыдық. Яратышып та ердік. Интизар иш бұл дем бұл. Ол өтірішкен инди қатнашым бар, неге мені ертәсіз? Ашықмaz, аңларсыз. Нәрсе мен ашардай болып қарайсың. Бар қатыныңа қара. Ол сенен өтіруші ясады. Бек яратып сайлап алған едің шошылай екен ол дүния. Өтіруші ясады дейдіңіз. Демек сіз Искандер Захировны өтіруші интизар иш болдың деп санайсыз. Неге алай дейіп санайым енді? Біздің фирмаға енді көптен тіш қойрайлар еді. Искандер Ахметшіні гіл кесәтә келдім. Соңғы вақытта тоқтаусыз аяқ шалдылар. Біздің бек көп миллионларны сордылар алар. Тек Искандер Ахметші өзгәрді бүлешмей башлады. Миләуша Ишбулдин арқасында уяулығын юғалтты. Өтіруші меңа қалса Алик Чекин. Ол бізге әшке орнашқан жоқ, біздің конкурентлар тарафынан сатып алынған болса керек. Бізге әшке орнашқаш біләсіз мол нешләді? Миләуша білән Искандернің интим мөнәсәбәтләрін видеоға төшіріп алып, шуны меңа $1000 тәкъдим етті. Алдыңыз ма? Әлбәттә алдым. Не үшін? Фирма интересларына қағылғаны үшін. Гражданин иш болдың. Соқлау олымларын қомел білуші Алик Шикинні өтіп, нешік сіз Искандер Захировны өтіре алдыңыз? Бұл бек ғажап. Әлі Шикин құжасын yoqларға тілемәді ме? Кім? Алик ма? Әйе. Юғы еуланды. Интизар. Бұлай қылансаң, Миләушаң янына ғұмырге де қойталмассың. Сұрағаш үйлерсіз, Хабиб Рахманова. Интизар. Әйтенді текшірушіге шындырысын. Сен менді кіші өтір ала тұрған кіші. Қатыныма үш етіп күне шолай деп әйттім деген қатынымның қиянат арқасы. Шығып тұрыңыз, шақырғаш кірірсіз. Шығарымнан шығарыға тілейсіздір енді. Мен башқа келмейм. Керек топсақ келерсіз. Сізде соңғы инстанция түгіл. Көрген біз сіздің ішлеріні. Нәрсе, Қазанға біз құжа демекші боласыз ма? Болмай тұрғыз, анда Мәскеу бар. Бүтін өзек газеталар телевидение шаулаяшақ. Бір ғайып сізге бұлай мысқылап жүркеніңіз үшін башығыздан сипамасылар. Бүгін үк Мәскеу прокуратурасына язам. Yazığız, yaz. Текшіруні ялғыш yolға кіртушілерге де статья бар, інікәш. Сізге нинди юл керектір? Мен өзім дұрыс юлда. Сен, интеллигент, зиялы имеш. Әйе, зиялы.
Нәрсә, зыялылар намусларын сакламаска тиешләрме? Үзеңнең буталуыңа җитмәгән мине дә бутыйсың. Мин бутамыйм. Башта ул минем гомерем буе эшләгән хезмәтемне үзләштерде. Аннары алдап, йылдап гомеремнән дә артык күргән хатынымны тартып алды. Сезгә тагын ни кирәктер? Минем аңа үтерәм дип кычкыруымны бөтен общага ишетеп торганмы? Пистолетны кайдан алдың? Таптым. Әйттем бит инде таптым. Ey Allah. Нигә шулай тырыша-тырмаша үзеңне харап итмәкче буласың, улым? Мин бит сине үтәли күрәм, кеше үтерә алмыйсың син, мин дә үтерә алмыйм. Без игезәкләр кебек, тик мин инде карт, миңа тиздән пенсияга. Син бит әле яшь, синең барысы да алда. Алдамы? Алда бер ни дә юк шул. Ашыкма, хәзер хатыныңны чакырам. Кирәкми чакырма. Кирәк. Аңлыйм. Күңелеңдә боз. Ашыкма, барда үтәчәк. Яшьлек үзенекен итә. Син кабат элекке хәлеңә кайтачаксың, яшьлегеңә. Анна бары тик сиңа гына сирен ача торган яраткан эшең дә көтә. Үз-үзебезне алдамыйк инде. Алда мине бер ни дә көтми. Талыйсын талап бетереп таларга бүтән нәрсә калмагач, сезне кабат искә төшерәчәкләр. Һәр кайда, һәр илдә дә шулай ул. Талаучыларга да закон кайда да бер. Аларга да үз урыннарын күрсәтерләр. Менә шунда сез, интеллигентлар, барысын да үз кулыгызга алырсыз. Булды инде, көлке бит инде бу. Кабатламагыз зинһар шул ахмак сүзне. Менә минем, мәсәлән, зыялы түгел, бандит буласым килә. Чөнки бу илгә гомергә бандитлар хуҗа. Геройланма! Синең кебекләрне күп күрдем мин. Үтерүче син түгел. Бу минем намус эшем. Барыбер, иреккә чыгарам мин сине. Як, менә иреккә чыгара алмыйсың син мине, чөнки күңелемдә кул минем. Акылга бер кайда да ирек юк. Бер айдан миңа пенсияга. Бу минем соңгы эшем. Син үзеңне генә батырам дип уйлыйсыңмы? Юк. Син минем дә намусыма кагыласың. Ни өчен әле мин, үтерүченең кем икәнен белә торып, синең аркаңда үз өстемә шундый гөнаһ алырга тиеш. Тынычлап кына картаясы урында шул калган гомерне җан тынычлыгыннан башка яшәргә тиеш. Булды. Вакытыгызны әрәм итмәгез инде. Әйдә, деланы ябыгыз да. Кыйланы ябып булмый шул. Чөнки анда Искәндәр Заһиров кына түгел, аның сакчысы Алик Шикин дә үтерелгән. Аласыңмы? Аны да үз өстеңә. Кем? Аңламадым. Алик үлдеме? Үлмәгән. Үтергәннәр. Күрдеңме? Бандитларга да бик җиңел түгел бу илдә. Синең һаман үз кирелегең. Ярар, мин инде карт, минем белән эшләсәң дә ярар. Әмма син үз өстеңә тагын бик зур гына алдың. Әнә, Ләбитнең дә башын бутадың. Ай-ай. Ул да шул юлдан китәргә мөмкин. Шикиннәргә алмаш булыр. Мин бит барыбер үз сүземнән кире кайтмыйм. Мин хәтта Аллаһ хузурына баргач та мин үтердем дип әйтәчәкмен. Алайса, сау бул интизар. Әмма Худай шаһид, кулымнан килгәннең мин барын да эшләп карадым. Әмма син үтерүне үз өстеңә алганлыктан Искәндәр Заһировның мәрфугалар тарафыннан үтерүен исбатлый алмыйм. Миңа шул ачык. Сез талашканы Шикин ишек артында тыңлап торган. Син Искәндәргә ташлангач, ул аны яклаган булып сезнең арага кергән. Синең үтерә алмассыңны белә торып кулыңа пистолет салган. Шуннан синең бармак эзләрен калган пистолеттан душманыңны атып үтергән. Искәндәрне үтергәч, пистолетны синең янга ташлаган. Шуннан дусларына кушылып көне буе ичкән һәм шул ук көнне кемдер аны балконнан ташлаган. Без аны кулга алырга килгәндә, ул инде мәйет иде. Сине дә аңлыйм син интизар. Үтерәм дип әйтү бер нәрсә, әмма үтерү ул бөтенләй икенче. Син бик теләп тәшли алмаганны Алик Шикин уйнап кына эшләгән, сиңа инде ни кала? Хушлашырга туры килә. Әмма мин өмидемне өзмим әле. Мәрфуга Хабиб Рахмановны чакырыгыз. Ну, уйнап та карыйсыз. Гомер буе хәерчелектә яшәгәнсез дә, инде хәзер менә бездән акча эшли белүче бизнесменнардан шуның үчен аласыз. Менә бу кассетаны сезгә Шикин тәкъдим итте дидегез. Ул ничек соң Ишбулдиннар фатирына барып килгән?
Мин ул кассетаны алып Искәндәр Әхмәтшка бирүем турында әйткән идем бит. Ул алып килгәндер. Ачыклык. Искәндәр Заһировны ишенәре шушындый кассетаны сөяркәсенең иренә күрсәтергә тиеш. Мәхәббәтләре турындагы вещественный доказательствонымы? Развод алыр өчен. Миләүшә аны тәмам сихерләде. Так, үтерәм дип кычкырган булса да, үтерүче Ишбулдин түгел димәк. Үтерүче кычкырмый гына үтерә инде ул. Синең уеңча Искәндәрне үтерергә киллер яллаган булганнар, шулаймы? Берне генә дә түгел, икене яллаганнар. Алик Чикин һәм тагын кемдер. Сезгә әнә шунысын табарга кирәк. Кыткарыгыз, бу гөнаһсыз бәндәне, булай да хатын аркасында күпне күрде. Яхшылап уйлап карыйк әле. Нинди киллер Заһировны бүлмәгә алып кирип үтереп йөрсен, һә? Биткән менә аңа башка җир. Чекингамы? Чечняда 2 тапкыр булган бит ул, полный дебил. Исерек тә иде. Искәндәр Әхмәтшә ана ул кассетаны күргәч, Чекинны шунда ук эштән куды. Шул ачудан үтергәндер дә. Ә икенчесе инде Чекинны юк иткән изне яшерү өчен. Әнә шуны табыгыз сез. Сез бит тәҗрибәле тикшерүче. Миләүшә Ишбулдинны чакырыгыз. Алдан әйтеп куям, сезнең күрсәтмәләрегез магнитофон тасмасына языла. Сез ризамы? Мин риза. Исем, фамилия? Миләүшә Ишбулдина. Миләүшә Ишбулдина. Каршыгызда утырган гражданканы беләсезме? Исеме, фамилиясе? Мәрфуга. Аннары Мария Альбертовна инде. Хабиб Рахманова. Иренең фамилиясын белмим. Университетта укыганда дуслар идек. Мәрфуга Альбертовна, сез буларны раслыйсызмы? Монда ни барсың әле расларлык? Исемен әйтте. Ире, фамилиясе ул кыз чакта Ибрагимов иде, бергә укыдык. Ибрагимова. Ә бит ничек кенә бер галама? Барысы да шушы Миләүшә кымсызлык аркасында. Берәү дә Искәндәр Әхмәтшне кырык кул белән ала алмас иде. Каберенә нигә шул чаклы зур таш куйдырдыгыз? Әллә көнәшәсез? Хыялланмагыз да. Андый ташка лаек булыр өчен. Искәндәр Әхмәтшне Ходай дахи акылга, кешелекле йөрәккә ия булу кирәк. Мин аны Урал хәлек җирдән кайтарттым фирма хисабына. Тикшерүче әфәнде. Чын үтерүче шушы хатын. Интизар шушының аркасында үзенә урын табалмый. Зинһар, кыткарыгыз интизарны, интизар бит искиткеч талант иясе. Әгәр интизарны иркә чыгарсагыз, ул яңадан үз урынына кайтыр иде. Мәрфуга Альбертовна, интизар Ишбулдинның ачышы кайда? Күптән чит илдә. Аннары нишләп Ишбулдинныкы гына? Җайланма фирма милке безнең лабораториядә туды, димәк уртак җимеш. Ни сөйлисең, ялган, бушанмагыз. Алланың каһары төшсен сиңа. Хәзер ханым, чыгып торыгыз. Барсы да синең аркада. Ничә кешенең башына ши бит, ә? Шушының аркасында бер юлы 2 асыл ир харап булды. Нигә генә ярдәм иткәнмендер инде шушыңа. Ятсын иде шул общагасында тынчыгып. Юк, кызганырга ярамый икән синең эшләрне. Ярдәм кулы сузарга ярамый икән синдәйләргә. Ну, минем карышым төшәчәк әле сиңа. Син бит кешеләргә бары тик бәла китер өчен генә тугансың. Дөрес түгел. Гел миннән көнләшә. Интизар бит аның беренче мәхәббәте. Абый, нигә сез мине интизар белән күрештермисез? Ялварып сорыйм, күрсәтегез аны миңа. Интизарың бит теләми. Ни булды соң аңа? Мин аның кеше үтерүенә ышанмыйм, чибенгә дә тими ул. Тикшерүчеләр киресен сөйли, җинаятьче булуына шикләнмибез, Искәндәрне үтергән пистолетта аның бармак эзләре диләр. Үзегез дә шулай дип уйлыйсызмы? Менә ул пистолет. Кулында күргәнең булдымы? Юк инде, юк, күргәнем юк. Мин парктагы тирдә аткалы идем. Ә ул шул тимердән ясалган кышларга да мылтык күтәргә курка иде. Үтерүче түгел ул. Төз атканнар. Андый мәргәнлек бик сирәк кешеләр кулыннан гына килә. Контроль атуның кирәге дә булмаган. Юк, ул атмаган аны. Менә бу кассета. Ничек сезнең бүлмәгә килеп кергән ул? Һә? Нинди кассета? Анда шул инде Искәндәр белән син...
Мәрфуганыкы. Ул аны безгә офиста күрсәткән иде. Акча бирмәгәнгә Искәндәрне шуның белән куркытты. Ниндидер үз фирмасына бурычларны капларга дип сорады ул акчаларны. Күпме сорады? Миллионнар белән Искәндәр ярсыды, һаман сорыйсың диде. Абый интизар нәрсә ди? Нәрсә дисен? Үтерүче мин дип бара. Юк, ул кеше үтерә алмый. Нишләп безгә очрашырга ярамыйсың? Тикшерүче әфәнде, әгәр дә мин сезгә акча табып килсәм, күрсәтә аласызмы безне? Барыгыз, чыгыгыз. Акча турында тагын бер авыз ачсагыз, Абый, очраштырыгыз безне. интизарың бит очрашырга теләми. Сине күрер көннәр дә бар икән. Мин сине бөтенләй аңламаганмын, интизар. Ник килдең, Миләүшә? Син элеккеге Миләүшә түгел. Нык үзгәрдемме ни? Үзеңдә дә гаеп булды бит. Тәкәбберләнеп мине ятлар кулына ташлап калдырдың. Мин бит хатын-кыз. Хатын-кыз ул йөзем куагы кебек. Терәген алсаң шундук ава башлый. Хатын-кызга матурлык, байлык, яисә шың ир генә терәк булалар. Матурлыгың үзеңдә тимәдем. Байлыгым анысы юк инде. Миннән үзең теләгән шын ирне дә ясый алмадың. Интизар, синең кадереңне мин хәзер генә аңлый башладым. Намусыңны югалткачмы? Соңа калдың. Намусын югалткан Миләүшә миңа кирәкми. Интизар бәгърем, син дә бит элекке интизар түгел. Әйе, түгел. Мин үтерүче. Өстеңә нахак бәла алма. Аны башка берәү үтергән. Аның ни әһәмияте бар? Мин үтерергә теләдем. Ул үлде. Мине шул чаклы ярата идеңме соң, интизар? Гомеремнән дә артык күреп. Минем аркада харап итмә үзеңне. Ник килдең? Ник килдең, Миләүшә? Безнең арада бит инде барысы да бетте. Хыяллар да, теләкләр дә томан кебек таралып бетте. 10 ел буе мин сине бәхетле итәр өчен көрәштем. Инде төшкән чокырыбыздан чыгабыз дигәндә генә син әллә нишләдең. Мине иритеп тоткан намусыңны югалттың. Синең аркаңда безгә мәрфугалар хуҗа булды. Синең ярдәмең белән алар безнең сандугачлы язларыбызны да, без сыйнасы йолдызларны да тартып алдылар. Сау бул, Миләүшә. Менә хәзер инде синең дөньяң белән мине берни дә бәйләп тормый. Кая шулай ашкынасың син? Аллаһ хузурына иреккә. Сау бул, Миләүшә. Интизар, үзем генә калырга теләмим. Ялгыз калдырма мине, интизар. Ал мин үзең белән, интизар. Интизар, иштәсең? Кайдадыр сандугач сайрый. Көз җитте бит, Миләүшәм. Саташкан сандугаchtыр ул. Ялгыз тәлгәшләре безгә эндәшәме? Җилләр искән сайын кыела. Сизәсеңме ярым, галәм дулкыннарын? Йөрәкләргә безнең сыена. Карлар күмәрезне, күммәс бәхтебезне. Тагын килер сандугачлы яз. Сандугачлы таңда, җиләкле аланда, безне беркем айырмас. Сандугачлы таңда, җиләкле аланда, безне беркем
Бер кем айырылмас. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, театр микрофон алдында дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз тәмам. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Саташкан сандугач исемле драмасын тыңладыгыз. Иркаил Зәйдулла әсәре. Әсәрне сәхнәгә СССРның халык артисты, Татарстанның һәм Россиянең дәүләт премияләре лауреаты Марсель Сәлимҗанов куйды. Спектакльне эфир өчен әзерләделәр. Тавыш операторы Асия Бикбау, режиссеры Әлфия Гыйлаҗи, мөхәррире Рөстәм Акъегет, алып барды Талгат Хаматшин.